Алтын көз айында үзенең олы гомер тантанасын, ынтылмаслык 90 яшьлек юбилейлы туган көнен Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Иксанова Акилә Идрис кызы каршылый. Авылыбызның гына түгел, илебез горурлыгы булган ак яулыклы якташыбызны ихлас күңелдән Братский шәһәреннән улы Рөстәм, тормыш иптәше Света, балалары Руслан һәм Анжела. Урта Терешка авылыннан улы Шәфик, тормыш иптәше Фирүзә, балалары Галия, оныкчалары Айдар. Казан шәһәреннән улы Рәис, тормыш иптәше Әлфия, балалары Динар, Марат, оныкчалары Камил, Самир, кызы Рәйсә, балалары Фәнил һәм Гүзәл, оныкчалары Илназ, Илария. Сочи шәһәреннән каенсеңлесе Мәсүдә Ибрагимовна Шарипова котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1931 елның 14 сентябрендә Урта Терешка авылында әби бабабызның 7нче төпчек балалары булып Газиз әниебез дөньяга килгән. Гади авыл баласы булып үсеп, аның матур яшүсмер чаклары дәһшәтле сугыш еллары белән üzелә. Бик иртә олыгайган яшүсмерләр илебез тынычлыгы өчен җиң сызганып, көнне төнгә ялгап хезмәт итә башлыйлар. 7 ел буена почтальон булып эшләгән чакларын, фронттан килгән хатларны ташыганын әнкәй бүген дә күз яшьләре аркылы искә ала. 1955 елны үз юлында булачак тормыш иптәше Газиз әтиебез Иксанов Мөнир Идрис улын очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта күп тырышлык куеп алар бу дөньяга безне, 4 балаларын, 3 уллары һәм 1 кызларын тудырып, олы тормыш юлына бастыралар. Гомер барышында әткәй белән әнкәй безгә бар яктан да иң асыл өлгеләребез булдылар. Әтиебез төзүчелек тармагында эшләп, авылыбызның мәктәбен, балалар бакчасын, комплексны төзегәндә актив катнаша. Әниебез шулай ук авыр эштә, колхозда хезмәт итә. Алар бер-берсенә һәр вакыт терәк булып яшәделәр. Әтиебез 80 яше тулырга 2 ай калган чакта 2007 елны кызганычка каршы вафат була. Инде 14 ел пар канатсыз булса да әнкәй ялгызлык хисе татырга мөмкинлек бирмибез аңа. Авылда улы Шәфик, килене Фирүзә белән бергә яшәп, яхшы тәрбия күреп, матур картлыгын кичерә ул. Оныгы Галия шәфкать туташы булып эшләгәнгә әбисен аеруча яратып тәрбияли. Аны һәр вакыт дәвалап, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Картлык көннәрен балалары белән үткәргәненә әнкәй дә шатланып туя алмый. Газиз кешебез, уйлап кына бер кара әле. Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән син 90 яшеңне тутырасың. Бу безнең өчен дә олы сөенеш, горурлык бит. Синең бәйрәмең безнең бәйрәм. Гомере буе үзең сыман ук ачык күңелле, кешеләргә карата игътибарлы һәм ихтирамлы булырга өйрәтеп яшәдең. Үзең тәрбия биргән балаларыңның җимешләрен бүген татыйсың. Шулсың, олы бәхет түгелмени? Гомерләрем зая узмаган дип горурланып әйтә аласың. Әниебез үзенең үрнәгендә һәр вакыт дөрес булырга, туганлык җипләрен сакларга өйрәтте. Эше ни кадәрле тыгыз булса да, гомере буе җиләк җимешен үстерде. Өстәлдән тәмле камыр ризыклары, өебездән кунак өзелмәде. Ничек кенә булмасын, бүгенге тормышыннан бик канәгать Газизыбыз. Шулай булмыни? Җылы өе, табын тулы сые бар, таяныр терәге, бала оныклары янында. Туганнары да әнкәй йортында еш кунак, әнинең хәлен белешеп кенә торалар. Әнкәебезнең куллары бер кайчан да эшсез тормады. Безне үстергәндә күпме йокысыз төннәре, борчулы көннәре булгандыр. Без аның бер кайчан да зарланганын ишетмәдек. Сабыр канатлы ул, изге күңелле, җыр сүзле, кулыннан килмәгән бер генә эштә юк. Һәр вакыт кешегә дә ярдәмчел, тырыш, уңган булды безнең әнкәй. Газизыбыз, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, тән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа, кадерлебез. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле, озын гомерләр кичерсәң иде. Ходай биргән гомереңне сау-сәламәт булып, шатлык сөенечләргә төренеп, туган йортыбызның нуры булып, һәм оныкларыңның, без балаларыңның хөрмәтен, ихтирамын тоеп яшәргә язсын сиңа.
әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Һәр вакытта булдың өйнең яме, тормышта безгә син терәк, озак яша, һәр чак сәламәт бул. Син бит әнкәй безгә бик кирәк. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насып булсын әле озак еллар матур итеп бергә яшәргә. Хөрмәтле Акилә Идрисовна, юбилеегыз котлы булсын. Без дә бала оныкларыгызның бар изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Biz seni kutlarga, kuanalar barcha balaların, senin bilen birge bolğanга. Туган күнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган күнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган күнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледә. Көчле рухлы газизәни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган күнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә. Озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган күнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә